Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар-Информ матбугат үзәгендә без мөселман лидерлар мәктәбе турында сөйләшәбез. Һәм безнең Татар-Информ студиясендә бу уңайдан аны оештыручылар җыелды. Резида Сафиуллина Әл-Әнси, Аммар Әл-Әнси, әлеге мәктәпнең координаторы һәм Ринат Музафаров. Ул шулай ук шушы мөселман лидер мәктәбенең оештыручыларының берсе. Һәм беренче сорау, Резида ханым, сезгә булыр. Бу мәктәп быел кайда, ничек үтәчәк һәм аның максатлары нинди? Рәхим итегез. Исәнмесез, ассаламу алейкум. Әлеге мәктәп быел 4-нче тапкыр узачак. Без аны беренче тапкыр 4 ел элек башлап җибәргән идек. 2013 елны, ялгышмасам, без аны башлап. Беренче лидерлар мәктәбе мәхәллә 2.0 2014 елны булган иде. Һәм төп оештыручы Казан Федераль университетының ислам мәгарифен һәм исламият фәнен өйрәнү ресурс үзәге Казан Федераль университеты каршындагы халыкара мөнәсәбәтләр, тарих һәм көнчыгышны өйрәнү институты каршында оештырылган шул ресурс үзәк бу. Безнең үзәктә төрле шундый уку-укыту фәнни проектлар башкарыла. Һәм шул проектларның берсе, һәм мин әйтер идем, уңышлы проектларның берсе шул лидерлар мәктәбе булып чыкты. Иң беренче елны төп идея мөселман инфраструктурасын булдыруга юнәлтелгән иде. Проектлар төзү юнәлешенә юнәлдерелгән иде. Һәм инде без менә мөселманнар арасында шундый актив, пассионар яшьләр барлыгын белеп, аларны җыеп һәм аларның энергиясын, пассионар энергиясын дибез инде шундый конструктив юнәлешкә бору өчен, юнәлтү өчен аларны җыйган идек. Һәм һәрбер елның үзенчәлекләре булды. Программа гел үзгәреп тора. Чөнки без менә вазгыятьтән чыгып, нинди яңа максатлар, нинди яңа бурычлар алдыбызга тора, шулардан чыгып программаны да төзибез. Һәм ул программаның үзенчәлекләре турында әле безнең катнашучылар тагын төгәлрәк сөйләрләр. Быелның үзенчәлеге инде ул күбрәк шундый интеллектуаль характерда дип әйтер идем мин. Үзенә күрә анализлау хәзерге вазгыятны, хәзерге информацион кырны, ислам дискурсын анализлаудан чыккан. Һәм инде ислам дискурсында нинди юнәлешләр, нинди темалар, нинди агымнар барлыгын күреп, шуларның үзенчәлекләрен сөйләшеп, уртага салып, бәхәсләшеп, уңай якларын, тискәре якларын да аңларга тырышып, һәм инде иң беренче проблема биредә ислам җәмгыятенең таркаулыгы. Һәм шул таркаулыктан арыну өчен бер-беребезне ишетергә, шул үзенчәлекләргә кулак салырга, аларны хөрмәт итәргә, өйрәнергә, бер-беребезне ишетә белергә, чөнки яшерен батырын түгел, шул ислам уммәте эчендә, Татарстандагы ислам уммәте эчендә дә эчке каршылыклар шактый бар, һәм күп очракта алар гомум эшкә зыян китерә. Һәм инде без менә шундый эчке сөйләшүне, бер-беребезне ишетергә, аңларга, уртак фикергә килү мөмкинчелеген булдырырга теләдек. Үзенә күрә бу эксперимент бер кашан да булдырылмаган, һәм инде аның нәтиҗәләре әле белеп тә бетермибез, нинди юнәлештә баруы ихтимал, ләкин уңай оештырып чыгалырбыз дип өмет итәбез. Үзенә күрә шундый бер вызов инде бу безнең өчен. Рәхмәт. Мөселман лидер мәктәбендә катнашучыларны барлау ничек оештырыла? Аммар, бу сорау сезгә булыр инде. Һәм бу ел ничә кандидатны карадыгыз? Кемнәр сайланды? Ничә кеше алар катнашучы? Гафу итегез, бер сорау гына бирим инде алсу. Биредә барысы да татарча аңлаучылармы? Татарча аңлыйсыз бар. Сөйләшүне гел татарча гына алып барабызмы? Русчага да күчергә кирәкме?
Ничек? Синхрон өчен кирәкме русчасы? Кирәкме? Татарча да, русча да алай салып барабыз сөйләшүне. Яхшы, рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Каян катнашчыларны табабыз дигән сорауга җавап иткәндә, елдан ел аның юллары төрле. Без зур заявочный компанияда алып бардык. Икенче, өченче елда мәсәлән интернет аша, төрле матбугат чыганаклары аша зур киң тараттык мәгълүматны һәм инде интернет аша анкета булдырдык һәм анда күп заявкалар җыелды һәм шулар аша инде катнашчыларның кем килгәнен, кем мәктәпкә без кемне мәктәптә көтәбез икәнен сайладык. Быел без әз генә башка юл белән бардык. Бездә шулай ук онлайн анкета бар иде. Теләгән кеше аңа үз исемнәрен, үз мәгълүматны теркергә алган, ләкин без күбесенчә нидер үз контактларыбыз аша, безнең партнерлар, без эшләгән мөфтиятләр, мөхтәсибәтләр аша, аннары нидер безгә килгән лекторларга яздык, алар үз кешеләренә җибәрделәр мәгълүматны. Былтыр булган катнашчыларга җибәреп, нидер сезнең мәхәлләләрдән, сезнең оешмалардан яңа кешеләрне җибәрегез дип, без ничектер инде 3-4 ел бирендә җыелган контактлар аша җиргә тырыштык катнашчыларны күбрәк. Һәм минемчә бу уңай шундый тәҗрибә. Ни өчен? Чөнки монда кешеләр инде мәхәлләнең нәрсә икәнен беләләр, аңа аңлап киләләр һәм инде без ничектер тизрәк шундый бердәм сыйфатка киләбез, бердәм фикергә киләбез һәм ничектер эш җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Ләкин шулай ук былтыргы елларда катнашкан кешеләрдән дә тыш кешеләр күп, проектка әле кирмәгән кешеләр, оешмалар бик күп, алар да быел булалар. Һәм инде кызык булыр яңа кешеләрне дә күрергә, ләкин инде проектта катнашкан яисә нидер оешмада былтыр катнашкан кешеләр, алар нидер яңа кешеләрне чакырдылар. Шундый төрле кешеләр булар. Өстәп әйтсәмме? Әйе, мөмкин. Һәм инде проект беренче ел булмаганга, инде аның тарихы бар. Бик уңай шундый фикер, уңай тәсир яши бу проект турында. Һәм без инде дөресен әйткәндә ел сайын күп халык җыю авыр, анда организацион авырлыклар килеп чыга. Һәм без инде проект биткән сан ел сайын үз-үзебезгә сүз бирәбез. Киләсе елга алай күп җыймыйбыз дип. Киметәбез дип катнашучылар санын. Ләкин аннары тагын менә теләүчеләр күп булып, без аларны инде барыбер ниндидер иләк аша чыгарырга тырышабыз, ләкин шулай булуга карамастан ашкынып торучылар күп һәм чыннан да шундый актив яшьләр үзләрен инде ничектер күрсәтә белгән, нимә иҗтимагый эшчәнлек ягыннан да тагын да инде менә күп булып чыга. Менә быел безнең нәрсә 90 булып чыга инде, име Ринат? 60 кеше катнаша, катнашчыларның дәрәҗәсе бик югары, елга-ел дәрәҗәләре үсеп тора, без аны күрәбез. Ул инде тәҗрибәле кешеләр күбесенчә урта яшьләре дә олая елга-ел. Һәм мәсәлән, быел безнең фикердә 30 кеше җыярга булды, ләкин 90 тирәсе заявка килде. Алар барысы да бик көчле кешеләр, шундый читтән килгән кешеләр бер-ике генә булса дип әйтергә була. Һәм без инде бер 55-60 кеше бездә булачак. 60 кеше список буенча иртән регистрация башланачак һәм карарбыз ничә кеше килер. Без уйлыйбыз инде 55-60 кеше быел бездә катнашучылар саны булачак. Һәм шуңа өстәмә ялгышсам төзәтерсез, име Амар Ринат? Регистрация үтмәгән, ләкин менә читтән булган бик күп кешедә кызык сыну уята безнең чаралар. Кайбер аерым чаралар, мәсәлән, тулайым булмаса да, һәм инде алар килеп шунда катнашырга тели. Мәсәлән, быелның үзенчәлеге без үзенә күрә шундый дискуссиялар оештырырга телибез, име мәгълүмати кырда булган төрле дискурсларга багышланган. Һәм инде менә шунда катнашырга теләүчеләр бик күп, бу галимнәр, журналистлар, җәмәгать эшлеклеләре. Һәм инде шуңа күрә бездә керү ирекле, без беркемгә дә киртә куймыйбыз.
Ул шул түгәрәк өстәлләр дискуссия турында сүз барала, аның турында хәзер соңрак әйтеп китербез. Ул Бутер урамында зур 300 кешелек залда булачак, анда керү ирекле. Ләкин инде программаның башка чаралары, башка урыннарда үткән чаралар, анда инде керү катнашчылар өчен генә булачак, чөнки анда инде урында җитмәс. Инде менә программа турында да сорыйсы килә. Мәктәптә катнашучылар белән эш ничек оештырылачак? Программада нинди чаралар каралган? Ринат, рәхим итегез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. День добрый. Позволю себе пару слов на русском языке. При разработке программы нынешней школы мусульманского лидера Махалля прежде всего мы подразумевали тему умеренности в религиозном рвении наших молодых лидеров. С этим связана организация 4 дискуссионных площадок общественных. Кстати говоря, вот я хотел бы подчеркнуть, те желающие, которые не смогли попасть на саму школу, зарегистрироваться, они могут прийти в свободном доступе на Бутлерова 4 в актовый зал КФУ и также принять участие в этих обсуждениях. Обсуждение, Реза Арифовна еще об этом скажет подробнее, обсуждения запланированы с целью внедрить или, как бы сказать, сформировать предпосылки к цивилизованному диалогу внутри идеологических мусульманских течений, которые легитимны на сегодняшний день в Российской Федерации и у нас в частности. Первые часть школы посвящена именно этим дискуссиям. Вторая часть посвящена социальному блоку. Это проблемы семьи, проблемы самофинансирования мечетей, приходов, проблемы самореализации мусульман в целом. Об этом мы будем говорить во второй части нашей программы. И третья часть школы посвящена, на мой взгляд, эпохальному событию в жизни мусульманской уммы. Это открытие Булгарской исламской академии. То есть у нас запланирована экскурсия в Булгарскую исламскую академию. По поводу спикеров хотелось бы также отметить, что впервые в этом году нам удалось пригласить известного ученого Эльмира Кулиева, который известен своим переводом Корана. Он расскажет нам о ценности знания именно в отношении священного текста Корана. Также в нашей школе принимают участие Вячеслав Али Полосин, известный доктор наук, также в мусульманском мире, Мухаммад Салухуддин и много религиозных деятелей и общественных деятелей, которые имеют свою точку зрения в мусульманском сообществе. Да, и сам скажи, Шаринат, кто дискуссии ведет, кто главный модератор у нас? Главный модератор у нас также небезызвестный в мусульманской умме военный журналист Архан Джемаль. Будет проводить все 4 наших обсуждения. А вот тематику заданных 4 публичных дискуссий Реза Арифовна, я надеюсь, сейчас выразит. Русша давам итамин далайсайма. Дело в том, что вот эта идея вот таких дискуссий, она родилась не спонтанно, мы к этому шли долго. Основной род моей деятельности – это научно-исследовательская работа. И я анализирую дискурс ислама в информационном пространстве Республики Татарстан. И таким образом, вот анализируя вот какие идеи представлены в этом дискурсе, ну, мы, ученые, любим все структурировать, да, как-то раскладывать по полочкам, как-то систему выстраивать. И сформировалась такая система, что дискурс, он состоит из разных сегментов. Из них мы вычленили 4 самых ярко выраженных. Это традиционалистский дискурс, ну то, что как традиционный ислам, да, постулируется вот у нас в информационном пространстве. Дискурс модернистский, попытка переосмысления, да, понимания ислама, да, и фундаменталистский дискурс имеет место и очень ярко выражен, если мы анализируем сайты, если мы анализируем социальные сети, чем живет умма, какие дискуссии, какие там идеи высказываются, то это очень ярко представленный дискурс, его игнорировать просто никак не получается. И 4-й – это суфийский дискурс. У нас очень много мусульман, которые возвращаются
возвращаются вот к этой традиции осмысления ислама через суфийскую практику и суфийское мировоззрение, совершенствование своей души и так далее, вот такой духовный путь. Есть, конечно, и другие дискурсы, там, понимание светского ислама, евроислама, еще какие-то течения, да, и маргинальные какие-то направления. Их мы просто не берем во внимание, мы вычленили такие 4 самых ярко выраженных направления. И вот мы решили собрать представителей вот этих пониманий ислама, так скажем, и организовать такую дискуссию. Но дискуссию не в том смысле, кто прав, кто виноват, да, это не баттл в полном смысле этого слова, как многие это понимают, а главная цель – это прийти к пониманию того, что каждый имеет право на свой религиозный опыт и на свое осмысление ислама и поиск истины. И умение слышать друг друга. К сожалению, мы часто страдаем тем, что не умеем услышать других и уважать другую точку зрения, другую форму миропонимания, что ли, и восприятия, в том числе и своей же религии. Даже среди единоверцев такого понимания часто нету. И вот мы хотели вот такой разговор организовать, потому что среди мусульман, особенно среди молодежи, ну, очень часто бывает такая невнятная картина вообще понимания своей религии. И вот чтобы они со всех сторон услышали, приняли в этом участие, задали вопросы, мы приглашаем экспертов, это будут и ученые, и исследователи, и религиозные деятели, и такие яркие представители каждого из этих дискурсов, да. И хотелось бы, чтобы вот в полной мере со всех сторон осветить вот это вот многообразие взглядов. И вот именно вот к такому разговору очень большой интерес, такие отклики, и люди хотят именно присутствовать и услышать это, говорят, это очень интересно, но при этом есть такая тенденция, что греха таить. Многие мусульмане, которые относят себя к какому-то одному из этих направлений, претендуют на самый истинный, на истинное понимание и отрицание вот других возможностей понимания. И представители каждого из этих дискурсов, он претендует на то, чтобы именно они были лидирующими и чтобы они имели право быть легитимными. Но вот наша идея – это именно, чтобы мы привыкали в нашем обществе. Мы живем в Татарстане, и у нас и мусульмане разные, но у нас еще есть представители других религий. Мы все время говорим про межконфессиональный диалог. Да? Мы живем в республике, где представители разных наций живут, которые на разных языках говорят, да, с разными традициями. И вот чтобы мы научились слышать друг друга и уважать точку зрения друг друга, и уважать ценности друг друга. Ну, вот это вот самая главная такая задача. Ну, вот такой эксперимент, посмотрим, во что это выльется. Спасибо, рахмет. Хәзер инде журналистларның сорауларына күчәбез. Татар-информ агентлыгы, рәхим итегез. Исәнмесез. Беренче соравым, дини лидер нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Сорау кемгә? Дини лидер нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Сезнең фикерегез? Мин җавап бирәмме? Сез дә өстәлерсез. Без иң беренче мәхәллә 2.0 дип аталган иң беренче лидерлар мәктәбен оештырганда, мәктәпкә килгән яшьләрне җыйгач, без аларга нәкъ шул сорау бирдек. Һәм шуннан башладык та без. Дини лидер нинди булырга тиеш һәм нинди сыйфатлар аңа хас булырга тиеш дип. Һәм инде шунда бирелгән җаваплар, алар безнең дә фикерләү белән тәңгәл килгән иде. Һәм әлбәттә интеллектуаль әзерлек, белемле булу, шәхес буларак өлгергән булу һәм үзе үрнәк була белү башкаларга, кешегә, халыкка тәэсир итү сыйфаты һәм башкалар. Ләкин иң мөһим сыйфат, минемчә, һәм ул яшьләр тарафыннан да ел сайын тәкрарланып килә, үз өстеңә җаваплык алу. Үз өстеңә җаваплык алу. Бәлки тагын өстәмәләр булыр, җегетләр, рәхим итегез. Аммар, Ленат, өстисегез. Я бы хотел немножко с другой стороны ответить на этот вопрос. 4 также я бы мог назвать, наверное, свойства. Я их назову не в порядке важности.
Так получилось, что у нас каждый год у школы мусульманского лидера есть основная тематика и основной упор, на что мы делаем. Если в первый год это команда, подготовка проектов и команда в помощи имаму было, во второй год это личностное развитие участников, в третий год презентация проектов регионов и обмен опытом, сейчас это вот обсуждение таких общественно важных направлений, значимых. И можно каждый из них назвать, что первое это команда, второе это личность, третье это опыт, и четвертое – это интеллектуальное осмысление. И вот, наверное, это 4 вещи и нужны лидеру. Под интеллектуальным осмыслением тут можно знания включить, что, естественно, важно религиозному зрению лидеру. И именно вот в таком направлении у нас и развивалась школа лидера. Так получилось, что каждый год акцент был на одну вот из этих составляющих, которые вот Амар отметил. Каждый год какая-то из этих граней на нее делается упор. И вот в совокупности, наверное, это и есть такое осмысление и объяснение лидера вот с нашей точки зрения. И не случайно так получилось, что вот в этом году мы как раз пришли к необходимости интеллектуального осмысления. У татарстанской мусульманской уммы и у российского мусульманского сообщества уже есть определенная наработка, уже какой-то багаж, и вот, наверное, пришло время к осмыслению этого и соизмерению этих пониманий. Можно дополнить в отношении лидера? Вот знаете, часто этот вопрос фигурирует на протяжении последних 3-4 лет, но по итогам, вот лично я для себя какой вывод сделал, лидер, он или есть, или его нет. Ну, никакими атрибутами, знанием, опытом, выдержкой его не получишь, если он не лидер. Потому что вот общаясь на самом деле с лидерами, с имамами, я вижу, что человек может быть не иметь религиозного образования, может не иметь каких-то там высоких постов, но он сам по себе лидер, и люди идут к нему именно потому, что чувствуют это в нем. Поэтому воспитать лидеров, на мой взгляд, можно помочь ему реализоваться в чем-то, да, а воспитать его, если нет этих початков, то это невозможно. Поэтому лидер должен быть человеком. Это мое личное мнение, я могу ошибаться. Да, и дополню, Тулаем Килишем Ренат, я полностью согласна с Ренатом, и задача школы лидера именно это не воспитание лидеров, это дать возможность уже тем молодым ребятам, в ком проявлены лидерские способности, развить их, усовершенствовать, оттачивать их. Рахмет. Тагын сорау ма? Алмаз? Тагын бер сораум, чит төбәкләрдән ничә кеше катнаша? Из регионов сколько человек? Порядка 40 человек у нас из регионов приезжих. Под регионом мы подразумеваем как республику, так и вне республики. Ульяновск, из Саратова у нас большая делегация есть, из Москвы, ну, вот как-то так. Ставропольский край. Рахмет. Гаилә һәм мәктәп журналының сорауы бар, рәхим итегез. Сезнең дә 4нче ел, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. 4нче ел үткәрәсез, әйме, сезнең инде тәҗрибәгез бар. Сезнең инде лидерларыгыз да булырга тиеш кебек. Бармы сезнең андый базадан хәтик? Лидер булып киткән кешеләр, ниндидер менә шушы мәктәптә укучылар дип әйттек. Һәр хәлдә сез тәрбияләү максат түгел дидегез. Ну, шулай да. Бармы сезнең? Да. Ие, безнең инде менә беренче елдан катнашкан, башка елларда да катнашкан шундый яшьләр, алар үзләренең проектларын уңышлыгына башкарып киләләр һәм мәхәллә мәктәбе нәтиҗәсендә безнең группалар оеша. Хәзер инде менә элек ул контактта, башка социаль челтәрдә иде. Хәзер аңа мобиль приложениеларда кушылды, менә WhatsApp группасы бар. Һәм алар даими рәвештә бер-берсе белән уртаклашып, нинди проектлар башкарганнарын күрсәтеп баралар. Һәм уңышлыгына үз җирләрендә, туган җирләрендә шактый гына актив эшчәнлек алып баралар. Һәм инде дөресен әйткәндә, мәхәллә лидерлар мәктәбеннән соң шактый гына шундый башлангычлар, шундый проектлар яшәп китте, төрле юнәлештә. Бу укыту, агарту эше буенча, просветительская деятельность. Аннары безнең мәсәлән мусульман психологлары шундый төркеме барлыкка килде. Балалар белән, гаилә белән эшләү юнәлеше бик актив алып барыла. Кемдер фән юлына кирип китә. Безнең бит ресурс үзәк оештырган башка төрле чараларда бар. Форум, мәсәлән, ислам мультикультурном мире. Шунда катнашучылар бар. Һәм инде
шул мәктәптә катнашучыларның күбесе безнең шундый бер актив волонтерлар, хәтта оештыручылар буларак та катнашалар. Менә без бүген мәсәлән кичен инде менә иртәгә башланачак мәктәпнең оргкомитетын җыябыз. Һәм инде анда да шактый гына менә шул катнашучылардан алар катнашучы гына түгел, оештыручылар буларак катнаша һәм безгә мөрәҗәгать итәләр. Менә ярдәм итәргә, без катнашырга телибез дип. Тагын нинди бармы өстәмәләр? Это достаточно актуальный вопрос. Даже для нас, мы постоянно, у нас периодически появляются обсуждения. Одной из косвенных продуктов, да, и задач проекта является создание такой, как сказать, коммуникационной площадки. Даже не площадка, а какое-то сообщество, межрегиональное такое сообщество активных мусульман, которые вот на низах, на таком бытовом уровне реализуют свои проекты. И если, как правило, эти проекты они реализуют на своем вот местном уровне, то благодаря тому, что они участвуют на махале, они знакомятся с другими людьми, у них происходят межрегиональные какие-то общения, коммуникации. И перед нами один из вопросов был актуальных, когда мы увидели, что вот эти процессы, они развиваются независимо от нас. Насколько мы должны в них включаться, может где-то контролировать, направлять, отслеживать. Для себя мы приняли решение, что наша задача создавать вот это, да, такое комьюнити, но в вопросы направление его мы решили не включаться для того, чтобы как-то больше естественные процессы. Мы, конечно, со стороны смотрим за этим, интересно наблюдать, какие проекты реализуются, какие процессы проходят. Но перед нами стоит задача для того, чтобы эти процессы были максимально естественными. И тогда они не будут зависеть от того, будем ли мы в будущем на них влиять или нет. Если они сегодня уже внутренняя энергия, внутренний потенциал этого проекта позволяет тому, чтобы независимо от нашей активности какие-то процессы происходили, это здорово. И, соответственно, если когда-нибудь так произойдет, что мы перестанем его проводить в ежегодном формате, но это сообщество, оно уже каким-то внутренним потенциалом будет обладать и в естественной среде сможет и в дальнейшем развиваться, для нас это более значимо, чем то, чтобы мы как-то контролировали эти процессы. Рахмет. Ринат, өстисегез бармы? Юк. Рахмет, тагын сораулар, тыйынбы рәхим итегез. Менә сез Бутлеровда булачак дидегез. Менә ул кайсы көнне була, кайсы көнне килергә мөмкин? Һәм менә шушы кайчанга кадәр, кайчан тәмамланачак? Һәм нинди нәтиҗәләр? В отношении Бутлерова, значит, это актовый зал финансового института КФУ, свободный вход по предварительной СМС-регистрации. Это для соблюдения порядка внутреннего режима. Да? Это будет у нас 21 ноября вторник с 12:30. 1,5 часа, то есть до порядка 3 часов. И тема «Современный мусульманский модернизм». Там у нас участвует доктор, профессор Тауфик Ибрагим, московский востоковед, и Рафи Мухаммедшин, ректор Булгарской исламской академии. И оставшаяся часть, также 3 обсуждения по темам суфизм, фундаментализм и традиционный ислам, у нас пройдут по такому же адресу, Бутлерова 4, 23 ноября, на следующий день с 9 утра, с перерывами до 15:00, также по 1,5 часа. Всех, кому интересно, кто неравнодушен, кто хочет задать вопрос, высказать свое мнение, мы ждем по предварительной регистрации, чтобы не нарушать режим пропускной. По какому номеру регистрации? Регистрацию по какому номеру можно пройти? В пресс-релизе есть. Пресс-релиз в электронном виде вы отправите журналистам? Чуть крабис. Ну, давайте, 9272 423 578. 9272 423 578. Что там надо? Фамилию, имя и все, больше ничего. Хорошо, спасибо. Тагын сораулар бармы? Сораулар булмаса, матбугат конференциябызны төгәллибез. Рәхмәт килүегез өчен, уңышлар сезгә. Барыгызга да хәерле эш Рәхмәт, көннәре. барыгызга да рәхмәт. Чакырганыгыз өчен рәхмәт. Килгәнегез өчен рәхмәт.